Мы находимся в створе моста и необходимо обеспечить доступ к первой опоре. Россияның автодор uyushmасы хәбәр итүенчә, монда хәзер 100 берәмлек техника һәм 200 кеше эшли. Транспорт кабинасына җылыткычлар куелган, шуңа салкын көннәрдә дә эш бара. Субайларны тикшерә торган урынга юл салып, моның өчен кирәкле мәйданны әзерлиләр. Работы по выполнению инженерных изысканий. Инженер тикшерүләр мәйданны әзерләү эшләре март урталарына тәмамланачак. Эш график буенча бара һәм проектны кыска вакытта башкарып чыгу кирәклеген исәпкә алып башкарыла. Бу урынны геологик яктан узган елның көзендә тикшерә башладылар. Белгечләр скважиналар браулый, дистәләгән чакрымның топографик сурәтен кагазга төшерә. Поэтому идешь сегодня здесь овраг, завтра в другом месте. Шулай тикшереп барасың, бүген монда чыкыр, иртәгә тегендә каядыр геологик каршылыклар очрый. Субай какканда 1 метрдан нәрсә буласын беркем дә әйтә алмый. Җир астындагысы күренми бит. Идел аша вакытлы чакырыла торган күпер су эчендәге терәкләрне сынар өчен кирәк. Проект расланып, аны шушы урыннан эшлисе булсалар, ул төп күпер төзелешен тизләтәчәк ди инженерлар. Вакытлыча күпер суднолар йөрешенә кымачауларга тиеш түгел. Ул елганы иңләмәячәк ди белгечләр. Самое дорогое у нас что? Это авиация. Бездә иң кыйммәтлесе авиация, аннары флот, аны арендалау өчен күп акча кирәк. Иң җиңеле вакытлыча күпер төзү. Корылмаларны торгызырга кирәк булган барлык кирәк яракны су аша китерергә була. Бу урында елганың киңлеге 3 чакрымнан артык. Терәкләр төзү өчен вакытлыча күперсез булмый. Төп күпер һәм тиз йөрүчле трасса кайчан төзелә башлар, проектның заказчысы Автодор әлегә хәбәр итми. Республика буенча узачак маршрут әле расланмаган. План буенча Мәскәү-Казан магистрален 2024 елга төзергә ниятлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.